Яратам дип әйтмә әле, салма сары сагышкан. Моңсыз белән шаярмыйлар, уйла башта ялгышма. Мәхәббәт ул яңгыра да, җаннарыңны көйдерә. Бер күрүдә гашык итеп, яратыра сөйдерә. Мәхәббәт ул яңгыра да, җаннарыңны көйдерә. Бер күрүдә гашык итеп, яратыра сөйдерә. Яратам дип әйтмә әле, үзгәләп үзәгемне. Болай да бит сөю уты ялмаган йөрәгемне. Мәхәббәт ул яңгыра да, җаннарыңны көйдерә. Бер күрүдә гашык итеп, яратыра сөйдерә. Мәхәббәт ул яңгыра да, җаннарыңны көйдерә. Бер күрүдә гашык итеп, яратыра сөйдерә. Яратам дип әйтмәсәң дә, күзләреңнән күрәм бит. Минсез яши алмавыңны, сизәм беләм күрәм бит. Мәхәббәт ул яңгыра да, җаннарыңны көйдерә. Бер күрүдә гашык итеп, яратыра сөйдерә. Мәхәббәт ул яңгыра да, җаннарыңны көйдерә. Бер күрүдә гашык итеп, яратыра сөйдерә. Бер күрүдә гашык итеп, яратыра сөйдерә. Яратыра сөйдерә. Башкортстанның атказанган Татарстанның халық артисткасы Зөлфия Шакирова. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Зор иде, рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Нахал үбеп талды. Егетләр. Нәрсә булды? Уйлап торам да мин әйтәм, мин хатын табалмыйча интегеп яшәрмен инде. Нишләп? Ник Зөлфия апай, мин бит елан елында туган. Ха тусасың. Ник кемнең елан белән яшисе килсен инде? Ә син мине нинди елда туган дип беләсең? Әйтмәсәң дә күренеп тора. Мин дә елан елында туган. Аңа карап бит мин бердә ирсез калмагам. Әле ниндәен, чакмагышның ниндәй явыз үгезен буып алганмын. Күрәсезме? Рәхмәт. Күрдеңме, Никәш? Энекәш, борчылма, хатынсыз калмассың, 26 ел елан куенында жыклыйм. Өйрәтермен, борчылма, ярама. Шакканы бармысың? Ә? Шакканы бармы? Шакканы? Шуңа күрә күрмисеңме инде 10 метр расстояние белән торам бит. Ой, мискин. Хатын кыз ул Иранны бер генә тапкыр чага, Закиска барганда, һәм гомер буена җилкәсенә менеп атланып ат итеп чаба. Миңа бары син кирәк. Шушу, дорогой, мне нужен только ты. Миңа бары син кирәк. Миңа да шулай.